Курбангалиев Шарафулла Гыйбадулла улы менің атайымдың исеме. Һугышка тиклем ул ошо Өфөләге камвузды тамамлап, хәзер ул академия управления дип атала. Белорет районына райком секретаре итеп ебәрелә. Һугыш башлангач һугышка китә. Мин уның ошо һугыш хатирәләрен тыңлап үстем. Мин һәм Ринат абзыйым, һугыштан һуң туган балалар. Бирәк тә бер вакыйга истә калган. Сталинградты фашистлардан коткаргас, ул каланы карарга сыга. Шәрәф дигән тавышты ишетеп борылып караһа, үзенең авылдаш егете Гали агай Бердин торган була. Ул безнең авылдагы бердән-бер Советтар Союзы герое. Шәрәф, Гали, Шәрәф дип килеп косаклашалар булар. Гали агай һугышта бер кулын калдырып кайта. Атайым тәне тулы яралар, яне тулы яралар менән кайтып төшә. Безгә шул яраларын кайһы илдә алганда, кайһы каланы коткарганда нисек алганын һөйләй торгайны, шул яраларын күрһәтеп. Без уларды шаккатып, илай-илай тыңлай торгайнык. Рәхмәт һеҙгә, атай. Рәхмәт һеҙгә, бөтәгеҙгә лә. Шул фашисттарҙы дөмөктөрөп, еңеп ҡайтҡанығыҙ өсөн. Рәхмәт. Мең рәхмәт.